Күптән түгел Рәсәй каналдарының береһендә һәләтле балалар өчен оештырылган «Синяя птица» конкурсында учалы кызы Ләйсән Золотарева катнашып финалга чыкты. Башкорт кызы үз сыгышында «Үлемһез Урал батыр» эпосынан үтүк укып тамашачыларны таң калдырды. 20-нче буат башында Урал батыр эпосы Габит һәм Хәмит сәсәннәрнең халкыбызның авыл тел иҗатын хаклавы, Мөхәммәд Шабурангуловтың уны язып калдыруы аркасында ул бүген Башкортстандың 7 мөгъҗизәһе исемлегенә ингән. Халкыбызның бөек кумарткаһын язган урын Баймак районының 2-нче Эткол авылында хакланган. Был турылагы язма безнең киләһе сюжетта. Халкым, һезгә шуны әйтәм. Уландарым, һезгә әйтәм. Бөек Урал батыр эпосы безнең көндәргә килеп җитүе ысын мәгънәһендә бер мөгъҗиза булып кала. Кеше хәтере уны меңәр еллап һаклап килгән һәм телдән телгә һөйләгән. Ниһаять 1910 елларда күренекле сәсән Мөхәммәд Шабурангулов уны Баймак ерендә яшәгән Хәмит Әлмөхәммәтов 2-нче Эткол авылында 1861 елда дөньяга килә. Ходай сәсәнде шигъри һәм музыкаль талантлар менән ныклы хәтер менән дә бүләкләй. Ул эпостан тыш Акбудат бихисап хикәяттәр, легенда, йырдар үз хәтерендә һаклай. Хәзерге көндә 2-нче Эткол авылында яшәүче Хәмит сәсәндең янсәре Сәлимә Әлмөхәммәтова ошы хатирәләрнең бердән-бер шаһиты булып көн итә. Хәзерге тактаташ утырган урында Хәмит сәсәндең җәйләве булган, шунда сыгып, ошы кырдан килгән олылар баягы аят багышлап китә торганнар. Янсәрнең һөйләүе буенча Хәмит сәсән судья вазифаһын башкара. Уның карарлары гел гаделлек ягында булган. Уга төрле йөрдәрдән ярдәм һорап яки кубайларын тыңларга дип күп кеше килгән ди хатирәләр. Авылда шигърият һәвәсләр традиция хәзерге көнгә тиклем дә һаклана. Үлемһез Урал батыр эпосы конкурслы ошы yerдә башланып китә. Очрашулар күбрәк вакыт, курбан салулар, яйгыһын җылына һәр вакыт ошында булып торды. Уның ысынлап та һөйләгән җире ошо яктан өстә, бер урманлык эсендә аның урыны. Урал батыр эпосының ак кагызга төшерелүенә 100 еллыгын билдәләгәндә, Баймак районы 2-нче Эткол авылының 1000 сакрым алыслыкта яткан Бишатау дигән урында Хәмит сәсән утарында бер такта таш асыла. Унда ошо урында Мөхәммәд Шабурангулов 1910 елда Габит Аргынбаев һәм Хәмит Әлмөхәммәтов сәсәндәрдән Урал батыр эпосын язып алган дигән язу бар. Урал батыр эпосы кайдан килеп сыккан дигән легендаларның береһе Баймак йөре шулай хаклай. Лилия Әхмәткужина, Хәйдәр Көмешбаев, Яңалыктар, Баймак районы.